Исәнмесез, кадерле дуслар, Гонг ТВ каналында йолдызлы алачык тапшыруы. Стоп, Резиде. Бүген алай башарга ярамый. Бүген менә булай башарга кирәк. Исәнмесез, кадерле дуслар. Ишетмим сездән кайнар алкышлар. Сезнең белән Артем Резиде, Ленур Ихсанов кунакта бездә. Сәлам, дуслар, сәлам. Таныш бу. Ленур Ихсанов шире күчтемени. Хәзер рэп бик модада бит, беләсезме? Шулай, кадерле дуслар, бүген Гонг ТВ каналында йолдызлы алачык тапшыруы һәм бездә кунакта татар рэперы Ленур Ихсанов. Йо!